ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык мәхлукларны, бөтен дөньяны, шушы дөньяда яши торган барлык җан ияләрен һәм җансызларны бар итеп, тәрбияләп, ризыкландырып, шушы барлыклар арасында иң хәерлесе итеп, иң хөрмәтлесе итеп адәм баласын яралтучы һәм адәм баласына дөньяда булган барлык ризыкларны, барлык нигъмәтләрне биреп, туендырып, ризыкландырып, рәхәтләндереп торучы, шушының өчен һич нәрсә сорамаучы, иллә мәгәр миңа гыйбадәт кылыгыз һәм миңа шөкер итеп яшәгез, минем кушканнарымны үтәгез, тыйганнарымнан тыелыгыз, дөнья һәм ахирәт бәхетенә ирешерсез дип әйтеп, әмер итүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Амин. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва сәлләм, хайру яумин талагат фихи шамс, иң хәерле көн, кояш чыккан иң хәерле көн ул җомга көнне ди. Фихи хулика Адам. Шушы көнне Адам алейхиссалам яратылды. Шушы көнне, җомга көнне Аллаһ субханаһу ва тааля көннәрне бар итте, айларны бар итте, һәм менә шушы җомга дип аталган көндә атабыз Адәм яратылды. Атабыз Адәм шул көнне җәннәткә кертелде. Шул көнне чыгарылды да. Ва фихи сәа ди Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул көнне сәгать сугачак. Ягъни кыямәт җитәчәк. Кыямәт җиткән көнне без беләбез, кайчан җомга көн икәнлеген. Кайчан икәнлеген белмибез. Ләкин җәмәгать пәйгамбәребез әйтте, шушы көнне җомга көнендә ахыр заман җитәчәк, ягъни кыямәт җитәчәк, сәгать сугачак диде. Шушы көннән диде. Фәрештәләр дә ди, агач булсын, таш булсын, шушы көннән куркып торалар ди. Шушы көннән куркып торалар, ягъни шушы көнне ахыр заман җитә дип әйтеп. Чөнки җәмәгать ахыр заманның куркынычы, дәһшәте, хәтәрлеге бик яман. Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә, Я әйюһәннәс, иттәку раббакум, Раббыгыз Аллаһ Тәгаләдән сакланыгыз, тәкъва булыгыз. Иннә зәлзәләтәс сәгати шәйун азим ди. Зәлзәлә, ягъни дөнья бетеп, җир селкенеп, бөтен дөнья урыныннан купкан көн ди, зәлзәләтәс сәгати. Сәгатьнең, сәгать суга торган көннең, вакытның, вакыты килеп җиткәч, Шушы көн, шушы көннең тетрәве, зәлзәлә дигәнне беләбез, зилзилә купты дип әйтәбез без татарларда. Зәлзәлә ул җирнең селкенүе. Шәйун азим, ул бик котчыккыч зур әйбердер ди. Аллаһ Тәгалә шушы көннән сакланыгыз, шушы көннән куркыгыз ди. Яумә тара ул көнне күрерсең ди кешеләрне ди. Исерек хәлләрендә ди, ләкин алар исерек булмаслар ди, исерткеч эчеп исергән булмаслар. Алар исерек хәлдә булырлар шушы көннең куркынычыннан. Куркудан кеше исерә. Куркудан кешенең акылы китә. Арлы-бирле йөри башлый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва яума якуну насу кал-фарашил мабсус". Күбебез укыйбыз шушы сүрәне. Яума якуну насу кал-фарашил мабсус. Ул көнне күрерсең ди кешеләрне ди. Таралып-таралып очкан вак теге күбәләкләр шикелле бер-берләренә бәрелеп-бәрелеп оча торган күбәләкләр сыман булырлар ди. Менә җәй көне прожектор яктысында җыелалар төрле-төрле күбәләкләр. Һәм алар бер-берләренә бәрелеп, шушы яктылыкта шулай әйләнгәләп очып йөриләр. Нәкъ шуның кебек ди, кешеләр шушылай булырлар ди ул көнне ди. Ничек иттереп җәмәгать тәкъва булырга? Шушы тәкъвалык, шушы көнгә әзерләнү. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә Зумар сүрәсендә Ва нуфиха фис-сури фасагыка ман фис-самавати ва ман фил-арди илля ман ша Аллаһ. Сумма нуфиха фихи ухра фаиза хум кыяму янзурун. Сур быргысына өрелер ди. Сурга өрелер. Сур. Сур җәмәгать кайбер галимнәр әйтә, сур, ни өчен сур дип аталган? Суар, сүрәт дигәннән алынган. Ягъни җаннар сур быргысының эчендә торганга күрә, шушы җаннарның сүрәтләре булганга күрә, шушы сүрәтләргә Аллаһ Тәгалә аларны хәрәкәтләндереп җан кертә дигән мәгънә чыга дип әйтәләр. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Исрафил галәйһиссәламгә бер вакытны әйтә. Ә ул шушы быргыны өрер өчен яратылган. Шушы мөгезне, мөгез дип тә әйтәбез, сур мөгезе. Шушы мөгезне, ягъни зурлыгы котчыккыч зур булган мөгез, быргы. Шушы инде быргыны авызына ул капкан. Зур, бик зур, галәмәт зур, котчыккыч зур фәрештәгә Аллаһ Тәгалә шушы быргыны биргән. Пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Кәйфә ән'аму ва сахибул карн" Ничек мин ди рәхәтләним ди. Ничек кәефем яхшы булсын дигән мәгънәдә. Ничек мин рәхәтләним, ничек кәефем күтәрелсен? Инде ди, шушы мөгезнең ди хуҗасы ди, мөгезнең иясе шушы быргының хуҗасы Исрафил. Ул инде авызына капкан ди. Шушы быргыны. Һәм ул Җәбраил, э, Исрафил алейхиссалам аста гарш, Аллаһ Тәгаләнең гарше өстә һәм Исрафил алейхиссалам өскә таба карап тора. Кайчан приказ булыр? Кайчан әмер булыр дип. Бер вакытны Аллаһ Тәгалә әмер итәчәк Исрафил алейхиссәламгә. Бер сүз белән унфух. Унфух. Өр. Менә шушы вакытта җәмәгать зәлзәлә куба. Менә шушы вакытта башлана хаос. Йолдызлар коела, кояш белән ай кушылалар. Шушы вакытта җир тетри, таулар урыныннан куба. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва такунул җибалу кал-ихмил манфуш." Тетелгән йон шикелле булырлар ди. Һавада очып йөриләр. Ягъни таулар, тимер, таш, тимер таулары һавада очып йөриләр, тетелгән мамык шикелле. Әнә Тополь мамыгы очкан шикелле дип күз алдына китерик. Шушылай очалар җәмәгать, шушылай таулар урыныннан кузгала. Ул. Шуннан соң уйлап карыйк җәмәгать, нинди котчыккыч көн булачак. Бөтен җирдәге ди һәм күктәге булган бөтен нәрсә фәсагыйка. Сагыйка дигән сүз шушы куркыныч тавыштан куркып, аңнары югалып, үлеп бетәрләр. Мән фис сәмәват, күктәге булган да, күктәгеләре дә һәм җирдәгеләр дә, бөтенесе дә үләрләр. Бер зат Аллаһ Тәгалә үзе калачак. Үлем фәрештәсе дә үлә. Җәбраил алейһиссәлам да үлә. Исрафил үзе дә үлә. Шушы сур быргысына өргән зат үзе дә үлә. Микаил алейһиссәлам да үлә. Бөтенесе дә үлә. Фасаика ман фис самавати ва ман фил ард, җирдәгеләр дә, күктәгеләр дә. Аннары әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля бер искәрмә ясый, илля мән ша Аллаһ. Аллаһ теләгәннәр генә үлмәс. Галимнәр әйтәләр инде, моның турында ачык дәлилләр юк, кемнәр үлмәгәне. Җәннәттәге хур кызлары, андагы хезмәтче егетләр, вилданнар, вилдан дип атала, вилдану мухалладун. Алар үлми. Аллаһ субханаһу ва тааля теләгән затлар гына курыкмаслар һәм шушыннардан үлмәсләр. Моның турында җәмәгать бер хәдистә бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытында бер яһүд зарланып килгән шикаять белән пәйгамбәребез янына. Ни өчен бу хәдисне әйтәм? Галимнәр әйтәләр, шушылар курыкмаучы һәм үлмәүче шушы затлар арасыннан Муса алейхиссәлам булыр ди. Муса алейхиссәлам курыкмас. Ягъни ул бит инде күптән үлгән, ләкин шушылардан курыкмас. Бер яһүд килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына, бер мөселман аның яңагына суккан. Бәхәсләшкәннәр. Мөселман әйткән, Мухаммед алейхиссалату ва сәлам, Мухаммед пәйгамбәр иң хәерле пәйгамбәр. Бөтен пәйгамбәрләрдән хәерлесе. Яһүд әйтә икән, Муса алейхиссәлам, Муса иң хәерлесе, Аллаһ Тәгалә аны өстен кылды, дип әйткән. Мөселман ачуы килеп, яңагына суккан. Шул вакытта алар икесен дә чакырта, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, ни өчен алай эшләдең дип, сорагач, аңлатып биргәч, мине, ди, башка пәйгамбәрләрдән аермагыз, ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кыямәт җитеп, ди, икенче тапкыр сур быргысына өрелгәннән соң, ди, бөтен кешеләр каберләреннән торып чыгачаклар. Һәм минем каберем, ди, иң беренче ачылачак. Һәм мин чыгачакмын, ди. Һәм мин күрәчәкмен, ди, шушында, ди, Муса пәйгамбәрне, ди. Кардәшем Мусаны күрәчәкмен, ди. Ул, ди, тотынып тора торган булыр, ди, гаршенең, гаршнең, ди, астагы баганаларына, гаршнең баганаларына тотынып тора торган булыр, ди. Һәм мин, ди, белмим, ди. Ул миңа хәтле, ягъни минем белән бергә кабереннән кубарылганмы? Анарга әллә шушы кыямәт җиткәннән соң сур быргысының тавышы анарга тәэсир иткәнме? Әллә инде кайчандыр әле дөньяда вакытта, исән вакытында Тур тавында басып торган вакытта Аллаһ Тәгаләнең аның үтерүе үзенең яктылыгы белән, үзенең нуры белән үтерү куркынычы шул җиткәнме ди, ансын белмим ди. Ягъни Муса галәйһиссәламгә инде бер тапкыр андый куркыныч килгән. Ягъни шушы Аллаһ Тәгаләнең нуры белән, Аллаһ Тәгалә күрсәткән яктылык белән ул куркып, аңын югалтып инде егыла тауга. Ни өчен? Чөнки Муса алейхиссәлам Аллаһ Тәгаләдән сораган, "Әй Раббым, миңа үзеңне күрсәтсәң иде", ди. Үзеңне күрәсем килә, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, син мине күрә алмыйсың, ди. Күрә алмаячаксың, ди. Лән тәрани, бу дөньяда вакытта син мине күрә алачагың юк, ди. Лән тәрани, өзеп әйтә. Ләкин Муса алейхиссәлам инде басым ясап сорагач, Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәләкин унзур иләл җәбәли", ләкин ди, кара ди, син тау башында торасың ди, Тур башында, Тур тавы башында торасың. Вә ин истәкарра мәкәнәһу фәсәүфә тарани. Әгәр дә ул тау ди торса үз хәлендә, чыдап тора алса ди, мин күренгән вакытта мине күрерсең ди. Вәләммә фәләммә тәҗәллә раббуху лил-җәбәли җәгаләһу дәккә. Аллаһ Тәгалә әз генә нурны җибәрә тауга. Фәхарра Муса сагыйка. Сагыйк дигән сүзне куллана Аллаһ Тәгалә. Куркудан, тетрәнүдән ди, аңын югалтып егыла Муса алейһиссәлам. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйткән, бу инде ул ди шушы куркуны бер тапкыр татыганга күрә, шушы куркынычны сур быргысына өрү куркынычын татымаска мөмкин дигән шушындый версия бар. Ләкин пәйгамбәребез дә өзеп кенә әйтмәгән, ул курыкмаячак дип. Ләкин җәмәгать курыкмаучы затлар шушы куркудан имин була торган затлар булачак кыямәт көнендә. Фасагыйка ман фис самавати ва ман фил арди илля ман ша Аллаһ, сумма нуфиха фихи ухра, фа иза хум кыямун янзурун ди. Шуннан соң җәмәгать икенче тапкыр сур быргысына өрелер. Вакыт уза, беренче тапкыр сур быргысына өрелде, бөтен затлар үлде. Әйтик, адәм балалары берсе дә калмады. Бер мизгел эчендә үлеп беттеләр барлыгы, бөтенесе. Соңыннан инде Аллаһ Тәгалә күпмедер вакыт бирә һәм икенче тапкыр сур быргысына өрергә куша. Ә менә Әбу Һурайрадан килгән хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, ике тапкыр сур быргысына өрү арасында дигән 40 дигән. 40. Әбу Һурайра әйтә, күпме? 40 көнме дигән. 40 аймы, 40 елмы дигән сорауларга пәйгамбәребез дәшмәгән. Саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әйтик, 40 ел вакыт уза. Галимнәрнең фикере буенча 40 ел вакыт уза. Шушы вакыт эчендә яңгыр яудыра Аллаһ Тәгалә. Шушы яңгыр җир йөзенә сеңеп, инде әллә качан, йөзәр мең ел элек дип әйтик, үлгәннәрдә, сур быргысының тавышын ишетеп үлгәннәрдә, бөтенесе дә шушы яңгыр суын үзенә сеңдерәчәкләр. Инде кайбер кешеләрнең җәмәгать сөякләре дә калмаган. Ләкин пәйгамбәребез әйтә, умыртка баганасында оча сөяге копчик. Шушы гына черемәс, ди. Шушынардан, ди, кешеләр, ди, үсәрләр, ди. Һәм менә шушы кешеләрнең җәмәгать тәннәре үсеп беткәннән соң, Аллаһ субханаһу ва тааля Исрафил алейһиссәламны яңадан тергезеп, терелтеп, яңадан икенче тапкыр сур быргысына өрергә кушкач, сурның эченнән, сур мөгезенең эченнән җаннар барысы да очып чыгып, үзләренең тәннәренә керәчәкләр, һәрберсе. Җәмәгать бер нинди дә бу хадистән аңлашыла, кайбер кешеләрнең ялгыш фикерләре, кайчандыр ул хайван булган, аннары соң хайваннан аның җаны ниндидер кошка күчкән, ягъни шушындый җан күчеп йөри торган әйбергә ышаналар. Кемнеңдер җаны баштан, башта бүтән кешедә булган, ягъни юк, җаннарның дефициты юк Аллаһ Тәгаләдә. Һәрбер кешенең җаны үзенең тәненә керәчәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фә иза хум кыямун янзурун" ди. Алар торып басачаклар һәм карап торачаклар ди. Карап торачаклар. Күрәчәкләр дип карап торачаклар. Нәрсә бу? Нинди көн? Йокыдан уянган кеше әле Яхшылап бөтен нәрсәне аңламаган сыман. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, йокыга киткәнегез кебек үләчәксез ди. Йокыдан торган кебек тереләчәксез ди. Һәм кешеләр торып басачаклар һәм бик каты хәсрәткә баталар кемнәр? Шушы көнгә ышанмаган кешеләр. Калу я вәйләнә мән бәгасәнә мин мәркадинә. Башларын куллар белән тотып, хәсрәткә чумып, үлдең дә беттең. Сөякләрең дә череп бетә, югала, бер генә тапкыр яшибез дөньяда, үләсең дә бетәсең дигән кешеләрнең шушындагы хәсрәтләре башларына сыймый, күз алдына китереп булмый, аңлатып бирә торган түгел кайгы хәсрәтләрен. Һәм әйтәчәкләр, кем тергезде безне, дип. Мин мәркадинә йоклаган урыныбыздан, дип. Һәм Аллаһ Тәгалә җавап биреп әйтә Ясин сүрәсендә, Һәзә мә вагада ар-Рахману ва садакал мурсалун. Бу Аллаһ хак әйткән, вәгъдә биргән көн һәм пәйгамбәрләр сөйләгән, вәгъдә иткән көн шул дип әйтерләр. Артка таба юл юк. Кайтып киредән тәүбәгә килергә, әзерләнергә бернинди форсат юк, җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля шушы көн турында сөйли Коръәндә бик күп урыннарда, Тәбарак сүрәсендә дә, Ясин сүрәсендә дә, башка сүрәләрдә дә шушы ахирәт көне турында, сур быргысына өрелү хакында сөйләп, безне кисәтә һәм шушы көн килеп җиткәнчегә хәтле һәрберебезгә аерым-аерым килә торган ахыр заман килеп җиткәнчегә хәтле, ансы инде үлемебез, әзерләнергә, тәүбәгә килергә, гөнаһлардан тәүбәгә килергә, намазга басмаганнарга намазга басырга, исерткечтән аерыла алмаганнарга исерткечтән аерылырга, тәмәке тарта торганнардан тәмәкедән аерылырга, ягъни харамнардан тыелырга. Чөнки бу җәмәгать болар өчен бик каты җавап Аллаһ Тәгалә каршысында. Фәизә һум кыяму янзурун. Аллаһ Тәгалә әйтә Ясин сүрәсендә тагын ва нуфиха фис-сури фәизә һум минәл әҗдәси иля раббихим янсилун. Алар ди сур быргысына өрелгәннән соң каберләреннән торгач каберләреннән чыгалар да һәм Раббылары янына ди ашыгып, ашыгып ди тиз адымнар белән китәчәкләр ди. Иля раббихим янсилун. Тиз куып, куылып барылып барачаклар Аллаһ Тәгалә каршысына. Ни өчен җәмәгать? Җавап тотарга. Менә бу аятлар безне аңга китерергә. Бу аятлар безне әзрәк дөньяның бетә торган фани дөньядан, дөньяның мәшәкатеннән әзрәк аерып, ахирәт турында уйлата башларга тәэсир итәргә тиешле. Аллаһ субханаһу ва тәгалә барачак урыннарыбызга, ахирәт көненә җавап бирә торган көн хакында уйлап, дөньяда вакытыбызның кадерен белеп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзе кушканнарны үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.